Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда мен Румил Карамиев игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Абитуриентлар вузлар сойлы, ата-аналар кесе ягын чамалы. Шәһәрдә кайсы уку йортына өстенлек бирелә. Хәбәрче без белеште. Шолы су каналы оешмасы коллекторлар төзекләндерүне дәвам итә. Ремонт эшләре шәһәрдәшләргә уңайсызлыклар тудырамы, Гүзәл Шихапова ачыклады. Шоллыда эссе һава торышы саклана, табиблар шәһәрдәшләргә үз сәламәтлекләренә игътибарлы булырга киңәш итә. Эссе сугудан ничек сакланырга Айгөл Юнусова сюжетында. Шолыда тэквондо буенча Россия кубогы төгәлләнде. Турнир нәтиҗәләре турында хәбәрчебез сюжетында. Югары уку йортларында урак өсте кабул итү комиссиялары эшли башлады. Абитуриентлар вузлар сайлый, ата-аналар кесе ягын чамалый. Дөрес бюджет орнына керү мөмкинлеге дә юк түгел. Шәһәрдәшләребез уку йортларын сайлаганда нинди бүлеклекләргә өстенлек бирә? Бюджет урыннары күпме? Вузларда сорауларга җавапны хәбәрчебез Ләйсән ханым эзләде. КФУның Яршалы институтында узган елдагыча быел да төзелеш электр энергетикасы һәм техникасы бүлекләренә конкурс зур булыр дип көтәләр. Әлегә абитуриентлар әллә ни күп түгел. Сон киләсе атнада чыгарылыш сыйныф укучылары кулларына аттестат алгач артачак. Әлегә нигездә күлият тәмамлаучылар вуз каршындагы урта махсус уку йортына кергә теләүчеләр мөрәҗәгать итә. Роман Савайтан да алар арасында. Закончил 34-ю школу, мне понравился такой, что неподалеку от дома, такой красивый, нравится. Магистратурага кергә теләүчеләр дә гаризаларын бүген үк тапшыра. Илдар Хөснетдинов биргән нәкъ шул максат белән килгән. Мин хәзер документларны магистратурага бирәм, һәм поступительный экзаменнарны бирәм. 2 ел магистратурада укыйм. КФУда түләп уку шактый кыйммәт, елына 70 меңнән алып 100 мең сумга кадәр. Шунысы бар, быел биредә бюджет орыннары 200-гә арттырылган. Бушлай уку өчен күрсәткечләр яхшы булу кирәк. 716 бюджет урыны тәкъдим итәбез. Бу урыннар мәктәп бетергән балалар өчен һәм техникумнар, колледжлар бетергән балалар өчен һәм 240 урын бюджет урыны магистратурада. Бу урыннар инде вузлардан килгән кешеләр өчен. Шолыдагы иң өлкән уку йортларының берсе саналган социаль педагогия ресурслар һәм технологияләре институтына бу көннәрдә 150ләп кеше мөрәҗәгать иткән инде. Башка еллардагыдан аермалы буларак, быел барлык вузларда да кабул ителүчеләрнең бер генә исемлеге булачак. Балалар гына исәпкә алынмый, документларның төп нөсхәсе тапшырылган булырга тиеш. Шуңа күрә белгечләр баланың кайсы вузга керү мөмкинлеге зуррак булуы хакында алдан ук ныклап уйларга киңәш итә. Мониторинг дигән әйбер бар. Ул инде ел сайын катырак үткәрелә. Менә быел да бу мониторинг үтте. Роскомнадзор сайтында вузның, һәрбер вузның картасы бар. Ул нинди вуз? Аңа кабул итәргә мөмкинлек бирелгәнме? Анда нинди баллар белән баллар керәләр? Ул мониторинг буенча нинди ничек үткән шушы турда бик яхшы мәгълүмат бар. Иренмичә шуны карарга кирәк. Ата-аналар менә балалар карасыннар иде. Карамыйча гына укырга гына менә югары уку йортына гына керү максат түгел бүгенге көндә. Быел укырга керүнең тагын бер үзенчәлеге балаларның портфолиосына зур игътибар биреләчәк. Инде кайсы бүлеккә күпме абитуриент тәкъдим итә, әлегә бу хакта сөйләргә иртәрәк. Соннар бары тик документлар кабул итү төгәлләнгәч, ягъни 20 июльдән соң гына ачыкланачак. Ләйсән ханова, Илнар Харисов, Шолы ТВ яңалыклар. Шәһәр пляжы уртасында ачык кыю бар, администрация бернинди дә чаралар күрми. Биредә ял итүчеләр безнең редакциябызның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Күптән түгел әлеге кыюга бер бала да төшкән, бәхеткә барысы да яхшы тәмамлана. Безнең иҗат төркеме бүген әлеге урынга чыкты. Ой, господи, боже мой, как же вы это встаете, а? Со своим телевидением, а? Пляж администрациясы безнең белән сөйләшергә дә теләмәде. Хатын-кыз ачык кыю барлыгын белмим, анда бала төшү турында да мин хәбәрдар түгел ди. Кыюның тирәнлеге 1 метр. Хәзер ул яртылаш ком белән күмелгән. Пляжда көн саен диярлек спорт лагере балалары шөгыльләнә. Пойдут, то споткнутся. Үтеп китеп барганда кыюга төшеп аягын сындыруың да ихтимал. Темное время, любой человек. Караңгыда балагына түгел, өлкәннәрдә күрми егылырга мөмкин. Мондый кыюларны һичшиксез ябарга кирәк. Күпләр кояш аркасында кыюны күрми дә. Шәһәр пляж администрациясе якын көннәрдә проблема хәл ителәчәк, кыюны рәшәткә белән каплап куячакбыз дип вәгъдә итте. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Илнар Харисов. Шолы телеканалы яңалыклар.
Шолы ТВ каналының койнар элемтә телефоны тәулек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Шолы су каналы эшчеләре шәһәрдәге канализация торбаларын алыштыру белән мәшгуль. Участоклар план буенча билгеләнгән төзекләндерү эшләре оешма тарафыннан 40 миллион сум акча бүленде. Төп коллекторның озынлыгы 18 чакрым, шуның 10 чакрымы ремонтка мохтаҗ. Әлегә төп коллекторның 58 һәм 59 мәхәлләләрдә һәм Зияб бистәсендәге өлешен төзекләндерәләр. Дишәбез дә, моны каплыйбыз. И монда уже нитә. Загазовны испитә инде. 59 мәхәлләдә ремонт эшләре тәмамланып килә, коллектор төзекләндерү якынча 3 атнага сузылган. Якын тирә йортларда яшәүчеләрнең күбесе начар искә зарлана. Конкретный, очень сильно чувствуется. А сколько дней уже? Ой, вы знаете, я не очень часто хожу по этой дороге, недели 3, наверное, точно. Без яңа гына монда уйнарга килдек, әлегә бер истә сизмәдек, тавыш та булмады. Алла уңайсызлыклар кичермәдек. Да, бывает, что оттуда пахнет неприятно, конечно. Есть. Но там уже, по-моему, закончили они. И запах, и специализированная жара, двойной нагрузка, да. Анда еще может тройной. Там же течение огромное. Река настоящая. Если вообще рай. Эшчеләр инде иртәгәдән начар ис килмәскә тиеш, чокырны каплый башлыйбыз дип ышандыра. Бирдә яшәүчеләргә сабыр итәргә куша, чөнки әлеге участокка ремонт ясамыйча булмый. Шәһәрдәшләрне борчымас өчен суларны да канализация челтәрләрендә өзмәгәннәр. Яңа торбалар иске бетон торбаларның эченә кертелә. Искеләре инде урыны белән убыла башлаган, ә яңалары 200 еллап хезмәт итәргә тиеш диләр. Төзекләндерәсе торбаларны махсус тикшерүләр ярдәмендә билгеләгәннәр. Шушы газлар бөтен трубаны земля. Аны су земермей, су аккан жере ялтырап турган. Сусыз жере газ алмастырмасак, как говорится, не дай, ничего әйтсәгәндә, дөрес әйткән вата, не дай. Провал була, чып китә. Поток большой бит, течение. Яңартылган участок 223 метрны тәшкил итә. Шолы су каналы эшчеләре Зияб бистәсендә турбаларны алмаштыра. Бирдә дә 200 метрдан артык участок төзекләндерелә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Шолы ТВ, яңалыклар. Ә без хәзер бик кыска гына булган реклама чыгарылышына бүленәбез. Бездән аерылмагыз. Шоллыда эссе һава торышы саклана, табиблар шәһәрдәшләргә үз сәламәтлекләренә игътибарлы булырга киңәш итә. Эссе сугудан ничек сакланырга Ойгөл Юнусова сюжетында. Шолыда тэквондо буенча Россия кубогы төгәлләнде. Турнир нәтиҗәләре турында хәбәрчебез сюжетында. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа. Потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. В
субботу, 27 июня, открытое первенство города по парковому вейкборду. Приглашаем челнинцев и гостей города на центральную набережную напротив 12-го комплекса. В 10 часов регистрация участников, в 14:00 начало соревнования. Информационный партнер телеканал «Пятница Челны», категория 6+. Генеральный спонсор ООО «Фабрика мороженого Славица». Партнер мероприятия инвестиционная компания «Подъем», ООО «Подъем Плюс». Сіз шалатыва текалын қарайсыз, біз дәуам етеміз. Жайының әрбір қызу һәм құру күні Татарстанның ауыл хужалығы тармағына 1 миллиард сомлық зиян кетірге сәләтлі. Әгер де келесі 10 күнде республикада қазіргі кебі қызу хауа тұрышы сақланса, зиян көлемі 30 миллиард сомға жетерге мүмкін деп білгішлер. Татарстан Республикасы гидрометеорология идарәсе хәбәр итүенчә, қызу хауа тұрышы ай ахырына кадәр сакланачак. Эсселек кеше сәламәтлегенә дә йогынты ясый. Ашыгыч ярдәм хезмәте табиблары йөрәк кан тамыры авырулары белән интегүчеләрнең хәлен начаруын ассызыклый. Кичә гипертония белән 24 чаллы мөрәҗәгать иткән. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Лейсен ісі суғы турында китаптан оқып қына білмей кішкіне вақытта өзіне де құяш соққан. Шуңа көре қызын ойыр ұша сақлай иден шығар алдынан душ қиынабыз. Бүгін шифханеге барыға керек, башқа вақытта қызуда орамға шықмайбыз дейін кіші. Все делаем, чтобы не напекло и панамочки. Ісі соқмасын үшін барысында эшлебез, қызыма һәршақ эшләп кидерем, кеш белән генә ишек алдында йөреп керәбез. Соңгы 2 атнада ісі сугу аркасында ашыгыч ярдәм хезмәтенә көндә мөрәҗәгать иттеләр. Кичә 2 яшьлек бала һәм олы яшьтәге ханымга эссе суккан. Кызу һава торышы хроник авырулар көчәюенә сәбәпче дә. Үткән тәүлектә 24 шәһәрдәш басым күтәрелүенә йөрәк еш төбүгә зарланып мөрәҗәгать иткән. Эссе сугудан саклану кагыйдәләре бик гади, аларны һәркем белә. Сырана плитс керек ezerek. Su bilen yıkanıp çıksan var böyle jingederek bular koyuyorlar. Su üzümüz bilen mineralka, газсыз булырга тиеш инде ул, конечно. Просто шапка киясың или фуражка. Все, читаю постоянно фуражка. Сварщик булышым. Сварщик булат фуражкадан йөрим постоянно. Баш авырту һәм әйләнү, күңел булгану эссе сугуның беренче билгеләре. Бу вакытта кешегә беренче ярдәм күрсәтү зарур. Кешене караңгы җиргә җаткырырга тиеш. Без булган киемен солдырырга, җә шишергә кирәк. Сулы тастымалны башына куярга кирәк. Салкын каты чәй эчертергә мөмкин һәм салкын тозлы су эчертергә ярый. Кояштан зыян күргән кеше аңын югалтса, югары тән температурасы булса, кичектермәстән ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Мәктәпне алтын медальләргә тамамлаучыларга шәһәр җитәкчелеге смартфоннар бүләк итә. Бу атнада 11-нче сыйныфны тамамлаучылар чыгарылыш кичәләре уздыра башлады. Бүген Арган залында 78-нче лицей укучыларына аттестатлар тапшырдылар. Пушкин исемендәге лицейны барлыгы 74 укучы тамамлады, шуларның 9-ы алтын медаль иясе. Шәһәр буенча барлыгы 2000-гә якын укучы 11-нче сыйныфны бетереп мәктәп белән кушлашты. Сегодня это очень волнительный момент для меня. Берничә көн элек дулкынланмый да идем, әмма бүген чыгарылыш кичәсенең никадәр мөһим булуын аңладым. Мин бу көнне көттем, мәктәпне һәм сыйныфташларымны, укытучыларымны сагыначакмын. ЕГЭ я сдавала очень легко. Бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы тапшырдым, алай дулкынланмадым. Санкт-Петербург яки Мәскәү уку йортына керергә телим. Изге Рамазан айында Мәләкәй Саръягында яңа мәчет салына, аны узган елның сентябрында төзи башладылар. Бинаның диварлары кирпичтән, мәчет 180 урынга исәпләнгән. Ул 30 имәни исемен йөртәчәк. Мәчет төзелеше турындагы тулырак мәгълүматыбызны шәһәрдә үткән беренче таравих намазлары хакында сез кыйбла тапшыруында әлбәттә карый аласыз. Программа иртәгә Чаллы ТВ каналында 18 сәгать 50 минутта эфирга чыгачак. Һәм җираттагы мәгълүматыбыз ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә сәхәр ашу 0 сәгать 46 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ашу исә 20 сәгать 19 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабуллардан булсын.
Шалада тэквондо боюнча Россия кубогы түгәлләнде. 3 көн дәвам иткән ярышларда 16 үлчәү категориясында 200-дән артык спортчы көч сынашты. Хуҗалар Татарстан җыелма командасының җанатарлары алдында йөзләре әлбәттә кызарлык түгел иде. Безнең спортчылар уңышлы чыгыш ясады. Турнир нәтиҗәләре турында тулырак безнең хәбәрчебез дәвам итә. Санкт-Петербургтан килгән Иван Мурадашвили турнирда озак вакытлы дисквалификациядан соң катнаша. Спортчы сүзләренә караганда, бартыннан да бигрәк психологик яктан авыр булган. Финалда ул Чиләбе өлкәсеннән Иван Минин белән көч сынашты. Өстенлеккә иреште. Чуть подзавелся. Матур көрәш күрсәтәсем килгән иде, әмма моның кирәге булмады. Тренер миңа тынычрак эшләргә кушты. Хисләремне тыярга тырыштым. Ну, я старался. Әмне Татарстан җыелма командасы спортчысы Лада Филиппова алай эшли алмады. Ул 73 кг үлчәү категориясендә Краснодардан килгән Ольга Музычкага торды. Көндәше аннан бик күпкә өстенлеген күрсәтте. Я даже не ждал, что так легко будет. Мин болай җиңел генә җиңгә ирешәчәгемә ышанмаганда идем. Бар тик бераз сулышыма гына капты. Ярышка алдан әзерләндем, көндәшемне дә өйрәнгән идем. Турнирга әзерлек чыннан да яхшы иде. Иншалла аны оештыруга зур өлеш кертте. Дөрес бәхәсле мизгелләр дә булды. Тик алар барысы да тиз арада хәл ителде. Спорте всегда бывают споры, но... Спортта һәр вакыт бәхәс була. Аларны чишү өчен хөкемдарларның объектив булуы кирәк. Кубокны оештыру дәрәҗәсе югары иде. Татарстан җыелма командасы 1 алтын, 3 көмеш һәм 5 бронза медаль алды. Командалар арасында безнекеләр 2нче урында. Беренчелекне Санкт-Петербург командасы яулады. 3нче урын Чиләбе командасында. Лейсан Ханова, Константин Вилечко, Андрей Рачев, Шолы ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Шолы ТВ ТВ-центр каналларында көн яңалыклары эфирга чыгып килә. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм әлбәттә инде көн дәвамына җитәрлек яхшы кәеф бүләк итә. Эш атнасының 4нче көне менә шундый яңалыклар алып келде. Мин Румил Карамиев бүгенге сезнең белән саубулашам. Иртәгә нәкъ шушы урында һәм әлбәттә инде шушы вакытта без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз.